Яшьлек елларыгызга кайтып килик әле. Борбаш авылы кызымы үзегез? Мин шул Борбаш авылындамыни? Борбаш авылына мин. Кайдан тудың? Әй, мин Шәти дигән авылда 28 елның 28 мартында туганмын име. И, шуннан соң минем шактый еллар үткәченнән, өч яшькә җиткәченнән минем әнием вафат булган. Аны беләм әзрәк кенә, әзмәз генә. И, аннары алдагы елларда үсә үсә килгәченнән 12 яшемдә әтием вафат булды. Аннары аннан соң инде без әкренләп эшкә ябыштык инде, имәк, колхозыбыз кечкенә, эше әз, ялан тәпидән басуда чүпләр утап йөрдек. Инде аннары тагы нинди эшләр эшләдек, эшләмәгән эш калмады инде безнең. Мин иптәшләр арасында олырагы булдым инде. Аннан нәрсәләр эшләдек инде. Ике тапкыр бидәр алдым мин шунда эшләп име. Разия апа, менә Борбаш авылына кайчанрак килдегез? Тормышка чыккан елларны хәтерлисезме? Борбашка мин 53-тә чыктым. 53-тә. Тормыш иптәшегез кем исемле иде? Тормыш иптәшем Сабирҗан исемле. Шәяхмәтов Сабирҗан. Менә аның белән ул акыллы бик ипле булды. Ул белән уйнамады име. Мин дә эшкә булган булдым дигәнме. Ул да бик булган эш дигән, ул балта остасы булды бит инде. Шушы Борбашка килгәндә бер дә авырлыклар күрмәдем инде, алай тамак туклыгы теге ташы башладык инде күтәреп ипиләр име. Алай ачык ялангачлык күрмәдем. Тик үнәрле булгач, әйбәт асрады. Субханалла, Разия апа, менә бик матур итеп яшәгәнсез бит. Бүгенге, бүгенге тормышыннан канәгатьме сез? Канәгать, канәгать тормыштан. Нинди караучыларым бар, тәрбиячеләрем, Аллага шөкер, балаларым хәлемне белеп торалар. Кайтып торалар име. Бөтенесе дә котладылар. Балаларым менә икесе ерак, дүртсе бу тирәдә. Ярар, тагы нәрсә бар инде? Разия апай, менә инде өлкән кеше буларак, менә бүгенге өлкән юбиляр буларак балаларга, яшь буынга да теләкләр әйтеп китегез әле әзрәк. Әйе. Балаларым әйбәт. Барсы да әни генә дип торалар. Тормыш булмаса, мин бу яшькә хәтле җитмәс идем.